Эш сәфәре барышында Фәрит Мөхәммәтшин заман җитештерү сәнәгать мәйданында башланып килүче төзелеш эшләре белән танышты. Аның территориясендә 120 мең тонна бертөк эшкәртү җитештерүчәнлеге һәм 150 мең тонна ашлык саклауга исәпләнгән элеватор, 180 мең тонна җитештерүчәнлекле сөт заводы, салкын усул белән тәүлегенә 130 тонна үсемлек һәм рапс майы җитештерәчәк завод, елына 8 мең баш егерлекле суган цехы эшләячәк. Җитештерү сәнәгать паркы 2021 елда тулы куәтенә эшли башлар дип көтелә. Чираттағы объект «Зей шекер» заводы Фәрит Хайруллин қатнашында яңа шекер қойнату сезонына старт берілді. «Зей шекері» ашық акционерлік жәмғияты Россияда ең қуатлы жетіштіру майданларының бірсі болып тұра. Узған ел завод 1 миллион тоннадан артық шемал қабыл етіп, 125 мың тонна шекер құмы жетіштірді. Предприятие узған ел тәулігіне 7400 тонна шемал ішкертсе, бұйылғы сезонда 7800 тонна тотлы тамыр ішкертуге есеп тұта. Сезонға әзірлік мақсатында көп күнет түзіклендірушілер алып барылған яңа объектлар түзілген. Фәрит Мөхәммәтшин 60 мың тоннаға есепленген гранулаштырылған шүгіндір түбі үшін яңа склад ашуда қатнашты. Бұйыл 50 еллық юбилейін белгілеп өткен заводтағы өзгерішлер оңайынан Дәулет Советі рейсі бар тек құплау сөздерігіне айтты. Совершенно новое оборудование, новые технологии, новые подходы. Я думаю, вы счастливые люди. Вы живете и работаете на одном из универсальных сахарных заводов России. Их 4 в России примерно такие, да? Где-то с таким оборудованием, с такой технологией. Я думаю, это очень-очень прогрессивное дело. Соңынан Татарстан Дәүләт Советы рәисе шәһәрдәге зур төзелешләрнең берсе, Алнаш-Бөгелмә тимер юл кишүендә эшләрнең барышы белән танышты.